Сәлам дуслар, эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Телевизор экраннарына якынрак килегез, чөнки мин сезне лайыклы хит катнашучыларының яңалыклары белән танышырга чакырам. Кунакларыбыз да булачак. Искәртеп үтәм, яраткан җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтына кереп тавыш бирегез. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Ә мин исә башлыйм. Вәли Гөлназга булган мәхәббәтен Instagram аңлата дуслар. Менә карагыз әле, үз мәхәббәтемне меңләгән сүз белән дә чагылдыра алмыйм. Чөнки ул шиксез дип язып куйган Вәли уртак фотосурәтләр астына. Кемнәр анда чын мәхәббәт юк дип әйтә, Менә бит дуслар. Ак яулык бүләк иткән беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга. Күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башы синең алда. Шун мөселман кызыгына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә.
Айгөл Закирҗанова Instagram сәхифәсендә һәр вакыт киңәш теләкләр теләргә ярата дуслар. Бер кайшанда авыр миңа дип яшәмәгез юл чираттагы пост астында. Күңелегездә һәр чак яз кояшы булсын. Бер-берегезгә күңел бузларын эретерлек җылы сүзләрне кызганмагыз ди Айгөл. Айгөлдән тагын да матур теләкләр ишетергә яисә укырга теләсәгез, аның Instagram битенә кереп укый аласыз. Сабый чакта белмәсә дә барсын, үсә төшкәч улың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Ходаедан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларым. Дуслар, бездә бүген кунакта танылган, популяр һәм инде тырыш үз моратына ирешә торган җырчы егетебез Рамил Хәйретдинов үзе. Сәлам, брат, дип әйтим әле. Сәлам, дуслар, сәлам. Ничек хәлләр синең? Аллага шөкер, барсы да әйбәт. Исән сау килеп җиттек. Аллага шөкер килеп җиттек. Гомумән, бүгенге көндә ниләр белән сез мәшгуль? Әгәр шунда башлыйк әле. Ниләр белән мәшгуль? Без инде җәйге сезонга әзерләнәбез. Яңа җырлар, тиздән Алла бирсә, бер-ике җырга клип төшерергә планда бар, Алла бирсә. Шулай җәйге сезонга, сабан туйларга, бәйрәмнәргә, туйларга, юбилейларга, никахларга әзерләнәбез. Эшлибез. Бирсен Ходай. Инде менә никахларга дигәндә шундыйрак бер сорау туды. Рамазан ае ничек узып бара синең бүгенге көндә? Рамазан айы бик матур узды, Аллага шөкер, бик әйбәт узды. Чөнки быел былтыргы ел белән чагыштырганда без инде
мәчеткә дә бару мөмкинлеге булды, ифтарларга да бару мөмкинлеге булды. Без дә авызлар ачтырдык, кешеләргә дә кунакка бардык. Бик матур, бик күңелле узды. Шундай бәйрәм рухында алга да кайттык 10 көнгә, Аллага шөкер, май айларында шулай. Аннары берсендә мәчет дигәннән шундыйрак бер мәгълүматка тап булдым. Син мәдрәсәдә укыгансың икән һәм мәчеттә дә эшләп алгансың дигән имеш-мештәр шул- шуннан да шулаймы? Үзем укыган мәдрәсәдә мин аннарсын инде берничә ел эшләдем, Аллага шөкер. Шулай дин белән шундый теге бу тормышны алып барабыз. Менә дуслар, үрнәк кеше, нинди ул, шулай бит. Дин белән янәшә баруың җырчы һөнәренә комачауламыйм ул. Менә кемдер әйтә, сәхнәгә чыксаң, син инде ничектер диннән читләшәсең дигән сүзләр дә йөри. Менә син инде укымышлы кеше буларак сорыйга иде. Без инде элек-электән безнең әби-балаларыбыз, алар җырлаган да, биегән дә, Шулай. уйнаган да, шуңа күрә намазын да укыган, минем үземнең дә менә бабаларыбыз, әбиләр шундый булган. Шуңа күрә без ике дөньяны бергә алып барып, җырлап, биеп, тиешле вакытта намазын укып, шундый менә юнәлештә барырга тырышабыз. Минем әтием гел әйтә торган улым, иң мөһиме күңелең чиста булсын. Бик дөрес Алганнары булыр ул. Шулай Бик бит, дөрес, Алла бик бирсә. Сау сәламәт булыйк. Рамил, шуннан да бик зур рәхмәт. Безнең каналга килгән өчен онытмыйсың. Гел дә менә тормыш иптәшең белән бергә яңа клиплар, җырлар алып килеп торасыз. Алга таба да шулай бергә бердәм булырга насыйп булсын. Амин. Һәм инде әйдәле, үзеңнән дә матур теләкләр әйтеп җибәрсәң. Хөрмәтле мәйданлар, хөрмәтле милләттәшләр, шулай бергәләшеп, җырлап, биеп, матур итеп яшәп, күркәм яшәргә ясып булсын. Инде бездән сезгә теләк, Мәйдан каналын карагыз. Мәйдан каналын карасагыз, безне дә күрерсез. Бик рәхмәт. Һәм инде лайкларыгызны дуслар, Рамил өчен жәлләмәгез. Килештекме? Сөйләштек, рәхмәт. Рәхмәт, брат. Бик рәхмәт дустым. Сихрләде, сихрләде, серле күзләре. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә, гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы ире. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ире. Икәү тормыш юлларыннан барасы ире. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ире. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизә. Йөрәккәем, йөрәккәем, син диеп тибә. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларыннан барасы ире. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ире. Икәү тормыш юлларыннан барасы ире. Гөмерлеккә ярымы булып каласы ире.
Альбина Абрамова тәуге тапқыр қызы Гүлсерин белән урамга чыга башлаган. Һава торышы бик матур, кояшлы. Кызыбыз саф һавада рәхәтләнеп йоклый, урамнан керәсе дә килми ди җырчы. Гөлсерингә инде без киләчәктә тәүфыйклы бала булып үсүен телибез һәм сау сәламәт булсын дигән теләктә калабыз. Şunu yarattu bilen yanıp yaşayım. Yüreğimde suyu yalqını. Jırlarımni sana bağışladım. En kaderlim, en yakınım. Seni oylap yaşayman men şiirde. Seni oylap ana dağlarım. Mehabbetten menim yüreğimni. Bilsen idin ишik yanğanı. Gönlümdeki izgi hislerimni şu jırlarıma salaman. Sana degen qaynar mehabbetini yüreğimde мәңгі saqlarman. Gazaplı süyüge düzer üçün sabrlıqlar qaydan tabasın. Tən yarası bitul pis düzələr, tik düzəlmi yürək yarası. Yazılğandır menim yazmışıma. Sağış utlarında yanarga. Her gün sayın senden haber kütüm. Nazlı jiller teres qaqanda. Sen bit menim şıdım yüreğimde. Şeşek attım sihri gül boğulur. Bir anlarsın menim hislerimni. Ул şağında indi sığınılır. Bir anlarsın menim hislerimni. Ул şağında indi sığınılır. Озат Фазлыев иң истә калган тимер аты турында сөйләде дуслар. Ул әлбәттә беренче машинам, Ладаның 99-нчы моделе дип язат. Ул вакытта Азатка нибары 18 яшь булган, куркып кына Казанга чыгып киткән идем. Исән-сау йөрдем ди җырчы. Нинди генә машинада йөрсәк тә, иң мөһиме ышанычлы булсын, хәвеф хәтәрсез йөрергә насыйп булсын һәммәмезгә дә, туганнар.
Матур сүзләр әйтә белмимен мин. Зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Туймас идем сине сөюләрдән, яшәсәм дә ике мәртәбәлә. Бар микән ул дөнья йөзләрендә, безне кебек матур яшәгәннәр. Сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа. Сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Багышлыймын гомеремне сиңа. Арысланы май бәйрәмнәрендә җыр языру белән мәшгуль булган дуслар, бу җыр Нәфкать Нигъмәтуллин репертуарыннан ди җырчы. Арысланы җыр өстендә эксперимент ясарга курыкмый торган артистларның берсе. Соңгы звонок җырын да яңаша яңгырашта тәкъдим итте ул безгә. Тагын бер кат ләззәтләнеп тыңлап үтегез әле. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышын. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым.
Күнде ертен сені күттім, олдан келіп дәріске. Юқсын ауық бошлыйдым, мен сені тәнәфістім. Соңғы дәріс, соңғы звонок, некі біріз сыңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, некі біріз сыңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Uzun teneffüs şekilli ayırılgan yıllarım. Başlanır da yana deriz, gelirsen kök yılmayıp. Soңғы deriz, soңғы звонок, некі біріз сыңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, некі біріз сыңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, некі біріз сыңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, некі біріз сыңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Сөзсіз гіне сүйімімнен, көзімнен оңламадың. Регина Нур жырлаудан қала жыр оқытушысы болып эшли екен дуслар. Балаларны айрым да ансамбль белән дә жырларга өйрәтәм, төрле бәйгеләрдә чыгыш ясап, яхшы нәтиҗәләргә ирешәбез ди Регина. Ә хәзер Регина Нурның серле күзләр жырына күчик әле дуслар. Тырып карадың күзләремә, хәлләрең ничек дип сорадың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Җылы карашларың, елмаюлы якты йөзләрең,
булырбыз ышанам бергә. Без булырбыз ышанам бергә. Дуслар, ниһаят шушы көн дә килеп җитте. Бездә бүген кунакта Марат Галимов үзе, дуслар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менә мин Майдан каналын еш карыйм, вакыт булганда инде карарга тырышам. Менә илгәрәйне күрәм дә әйтәм, кайчан чакырырлар микән мине шушы тапшыруга? Менә теге Аллаһ Тәгалә әйткән бит, әгәр күрәсең булса, күрәчәксең. Менә Аллаһка шөкер күрәм. Тагымырга сәлам. Тагымырга сәлам, сау булсын. Ура, чакырдылар. Амин дигән сәгатенә туры килде шулай бит. Гомел Марат, әйдәле сөйләп ала безгә. Бүгенге көндә нинди эшләр белән мәшгуль син? Бүген яңа җырлар менә иҗаттабыз. Хатыным белән инде бер 4-5 җыр бар. Бер җыр менә яңгырый радиодан. Бер дә ойламадым, менә шул җыр халыкка китәр, халыкка ашар. Бер онытылган туганнар шалтырата башлады, җырым матур дип, дуслар табыла башлады. Димәк, бу җыр, халыкка ашый. Ялышмасам, аны элек Вилабы җырлыйдыр шул. Юк, ул яңа җыр ул. Ансы яңа җыр. Бу син хәрәйтәсең Вилнең юлымда синең йөзләрең. Бу икенче җыр, бу җырым бул дип атала, менә күптән түгел чыкты. Тагын мактап узасы идем, яңа яңгырашта чыннан да теге бик матур, дәртле, Ансында моңлы. мактыйлар. Машина барганда шул җыр ишетүлегә катайтып кычкыртам дагын, әле Инстаграмга төшереп алам кай вакыт. Шул әфәрин. Рахмат. Чыннан да элекеге булган җырларны яңа сулыш белән өрдергән җырчыларга әфәрин битәс килә. Һәм киләчәктә нәкъ шушындый күтәренке рухташларга насыйп булсын. Амин, шулай. Инстаграмга күчеп алыйк әле, безнең күбрәк бу Инстаграм белән бәйле. Күпме подписчигың бар синең? Минем 13 мең подписчик бар бугай. Так. Бу ничә ел дәверендә җырлар? Дөресен әйтсәң 12900. Ну, калганы күрсәтми, ул кызганычка каршы. Может 13 мең уже почти. Булай аралашасың соң, сораулар бирәләрме? Сораулар бирәләр, әлбәттә инде директта бирәләр. Мин теге яратмыйм менә Инстаграмда, менә мин хатынга да шундый сорау бирәм, башка кызларга да шундый сорау бирәм. Менә үзләрен төшерәләр дә, матурлап карыйлар да, менә берәр әйтмиләр, карыйлар, әйтәм, ни кызыгы бар аның, әйтегез әле. Башларын булган булай әйтер. Әйе, менә кеше карый, аңламыйм мин андай берне, менә мин күз алдыма китерә алмыйм. Әгәр инде теге берәр яңалык әйтәсең, или җыр җырлыйсың, инде әлбәттә инде, менә булай үз-үзеңә сокланып карап бутырып, кызлар ярый, әле егетләр дә бар шундый тик үз-үзенә сокланып. Шул яңа җырларның клипларына гына кертеп барсаң да ярый безгә. Бара. Тагын бер ике сорау, концертларга килгәндә, гомумән берәр гастрольный турлар башларга җыенмыйсызмы? Казанда концертыгыз көтеләме? Менә мин бит инде бу әйберне теге кичердем, беләм. Концертлар белән чыкмыйм дип әйтмим. Әгәр инде халыкка кирәк булса, әгәр халык сораса, әлбәттә концертлар белән чыгачакбыз. Чөнки бик күп яңа җырлар тупланды. Теге радиода яңгырамаган, телевизорда яңгырамаган җырлар бик күп. Әгәр инде сизәчәкмен икән халыкка кирәк без икәнен, әлбәттә концерт белән чыгачакбыз. Инде менә кайбер артистлар бар, менә әйтмим исемнәрен, бик озак сөйләштем, әйтәм, ни сәбәпле син менә Татарстан буйлап концертлар алдың? Менә киләчәк әйтәм, белмим. На самом деле концертлар өзелде. Халык хәзер элек бит ул без Казан егетләрендә эшләгәндә, элек бит инде ул шакыралар, акча түлиләр, анда спонсорлар фәлән, фәсмәтән, былай да киләләр инде теге популяр булгач. Сезнең җырларда мәсәлән үзем үстем. Теге менә хәзер андый замана түгел. Хәзер халык менә мин күзәтеп торам, кемгәдер көчләп билетны сатып алалар да халык килми. Халык рәнҗи, ник алар безнең акчаны алып. Менә ул теманы кузатмас өчен, шуңа күрә әгәр концертлар булса, с удовольствием. Концертлар күрергә теләсәгез, дуслар, Инстаграмда языгыз, директка языгыз, шалтыратыгыз, сәгатьләргә килеп җитәчәк. Без барыбыз да бергә. Конечно, әлбәттә. Проблема юк. Марат, бик зур рәхмәт безнең тапшыруга килгәнең өчен. Шуннан да бу минем өчен дә шатлыклы бер хәбәр булды. Сине күрүемә, менә сөйләшеп, әңгәмә корып алдык шулай дип. Балачакта хыялым тормышка ашты дип әйтсәм була.
Ну, взаимно. Әйдәле, син дә менә Мәйдан каналына һәм инде әлбәттә тамашачыларга теләкләрен әйтсәң. Ну, менә мин Майдан каналына әйтәсем килә рәхмәтләремне чакырганнары өчен, чөнки әйтеп киттем, карыйм. Менә Илгәрәйнең тапшыруына күптән киләсе килгән, Аллаһка шөкер килдек. Менә Илгәрәйне күрдек. Менә шәшен тотып карыйсы килгән. Ага, нормальный үзенеке икән. Минем теләгем шул гына, инде менә безнең бит инде ураза бәйрәмнәре үтте. Ураза тоткан кешеләрнең уразаларын Аллаһ Тәгалә кабул итсен ие. Күбрәк кеше ураза тотсын ие. Дусларым, ураза тотуның бернинди авырлыгы юк. Тотыгыз, ләззәтен табырсыз һәм инде илһам килер. Мощно әйтеп, всё. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Клип өчен тавыш бирегез, дуслар. Öncesi bizər idi, yolğa güllər düzər idi, hislərimdə mini, əgər anlay alsam, Бәхеттәмен белер идем, сөю назга төрер идем, яннарымда минем, азга гына калсам, жарым булсын, моңым булсын, бары миңа дигән, ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. Минем дә бит күңел синдә, йөрәк шыгар булып тибә, канатланып йөрим, күрсәм сине читтән. Хаялымны шын итүчем, тормышымны җыр итүчем, язым булсын китмә, китмә калсын иркәм, җырым булсын, моңым булсын, бары миңа дигән, ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. Жарым булсын, моңым булсын, бары миңа дигән, ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. Сине ятка бирмәм, ятка бирмәм. Гөлназ Акбашева «Кичер мине әнкәй, гафу ит» дип исемләнгән җырга гаҗәеп инструменталь композиция тәкъдим итте, дуслар. Карап үтегез әле. Клипның сюжеты булган хәлләргә нигезләнде ди җырчы. Ул аккордеонда үзе уйный икән, дуслар, Гөлназ. Тыңлап карыйк әле әйдәгез әле тагын бер кат һәм күзаллап алыйк бергәләп.
Хит парадны дуслар, таң мөгҗиза җыры белән Татарстанның от казанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова дәвам итә. Чулпан кояшлы язгы җылы көннәргә сөенүен белдерде. Иң күңеллесе тиздән халкыбызның яраткан бәйрәме Сабан туе җитәчәк диде ул. Чулпан гына түгел, Сабан туен бөтен татар иле зарыгып көтә. Дуслар, сез көтәсез, мәйдәгезләр Instagram битенә кушылып, үз комментарийларыгызны язып җибәрегез әле. Лайыклы хит парады ахырына якынлашы дуслар. Май айының яртысын диярлек ял итеп үткәрдек. Инде менә икенче яртысында җиң сызганып эшлик дуслар. Лайыклы хит катнашучылары өчен дә тавыш бирергә онытмагыз. Мин сезнең белән төгәл бер атнага сау булашып торам. Шушы вакытта, шушы урында күрешергә насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Сау булыгыз. Пока-пока.